Дуслар, biz bugün halkımızda bik burungudan kelgen, bik tansık bir rizik pişirişek biz. Bu rizik nägadetde mine ebi bulgan kişi özünün kiyevine bik hürmet yezinden maksus kiyevini şakırıp sılagan. Tatar halkında bitinde bizning halkta гадәттә кияү кешенең үзенең урыны булган, аның үзенең статусы булган, аны бик хөрмәтләгәннәр, кияүне хәтта көйләгәннәр дә менә безнең халкыбызда бар бит инде кисез кияү дигән гыйбарәдә ул күрәсең инде юкка гына килеп чыкмагандыр. Шуңа күрә менә әби булган кеше әйткәнемчә инде менә шушындый тәмле ризыклар белән кияүен сыйлаган аның бит әле бар аерым атамалары да кияү пилмәне, кияү кыймагы, кияү мунчасы дигән атамалары да. Без бүген пешерәбез кияү пәрәмәче. Кияү пәрәмәче инде ул пешерелә гадәттә менә итнең тәмлегенә җирен алып һәм бик тәмле иттереп камыр басып, сөткә, майга, йомыркага гына шулай камырны басып пешергәннәр. Без дә инде бүген шулай итәрбез. Иң беренче итеп үзебезнең менә камырны эшләүдән башлыйбыз. Камыр өчен без алабыз süt, менә ярты стакан süt алабыз. Аңа сатабыз бер йомырка. Бер йомырка. Менә әле кабыгы да төшеп китте. Аңа салабыз май. Майны салып бетерәбез инде. Тәминчә туз салабыз. Әз генә шикәр кына салып инде. Булгатабыз. Un салып, йомшак кына иттереп камыр басабыз. Бу инде пилмән камырыннан йомшаграк була. Моңа гадәттә шәй содалары салынмый. Менә шулай йомшак кына тәмле генә итеп камыр басканнар. Кул астында булган бер шинаяк беләнме түгәрәкләп кесеп савытлар ясыйбыз. Дуслар, менә савытлар дигәнем шушы рәвешлерәк ясала. Менә карап торыгыз, шулай читләрен әз генә күтәртеп, ишлек салырлык итеп, менә шушындый матур гына савытлар ясыйбыз. Менә шулай. Хәзер инде безнең бу савытларга ишлекне салып чыгасыбыз калды. Ишлек дигәндә без әйткәнемчә менә алдык монда ике төрле ит. Бу итне без ат ите һәм сыер ите. Бу итне без 2 мәртәбә ит таткычтан чыгарып алдык. Аңа суган куштык, тәминчә туз, борыч һәм аны 10-15 минут кына пешереп алдык. Ягъни безнең ишлегебез ул ярым әзер инде. Хәзер менә шушы ишлекләрне әкрен генә без савытларыбызга салып чыгабыз. Менә шулай. Пәрәмәчләребез менә шулай вак кына матур гына килеп чыкты. Без аны хәзер табага тезеп, тиз генә кызу кайнар мичтә пешереп алачакбыз. Дуслар, менә безнең кияү пәрәмәче дигән ризыгыбыз шулай матур булып пеште. Аны табынга шулпа белән гадәттә бирәләр инде. Яки коймак, май белән дә бирергә мөмкин, катык белән дә. Шулай ашларыгыз тәмле булсын.